Рәхмәт Юлдаш каналына шундай матур байрам оештырып, халык бик әүдем матур итеп каршы алып тора, бик матур итеп алкыштыра була. Шуңа зур рәхмәт Юлдаш каналына. Көне-төне һөйләп торһын, бер дә тынмаһын дигән теләк тагылабыз Юлдаш каналына. Рәхмәт. Мин Фируза Париж булам да французча белмәйм. Араб билегенә беләм. Араб билегенә өйрәндем. Нинди һүзләр беләгез? Je suis allé au marché. Дуэт буларак бит инде беләләр, яңа йырларыбыз да бар, әмма ләкин уны сак кына кисектиреп торырга булдык. Бу юлы инде без шул сольный әйтәген дөрес әйткәндә, башкача әйткәндә, яңа башкара торган йырларга булды. Һәр вакытта менә мин иртә таңдан алып Юлдашны тыңлайм, Шөкрә, һез дә һәр вакытта Юлдашлар белән бергә булыгыз, Юлдашны тыңлагыз, Юлдашны онытмагыз. Яңалыктар хезмәте белән Искәндәр Газизов, Өфе калаһы. Вадим Лаврентьев дигән кешене ишеткәнегез бармы? Бар тавышы бик Охшаймы? яхшы. Сезнең тавышыгыз. Юлдаш радиоһына шундай рәхмәт. Безне һәр көн шатландырып, безнең кайгы-хәсрәтләрдә оныттырып, матур итеп һәрберебезгә күңел тынычлыгы биргән өчен, безнең көн дә шулай йөрәкләрдә яктыртып, күңелләрдә яктыртып торган өчен уларга зур рәхмәт. Үзләре авырмай, хызламай, матур итеп эшләһендәр, яшәһендәр, һәр вакыт безнең менән бергә булһындар.